Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Троллейбус йөртүчеләр осталыкта сынаша. Беренче лицейда ачык дәрес узды. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Әлмәт транспорт идарәсе депосында троллейбус йөртүчеләр арасында һөнәри осталык бәйгесе узды. Анда 10 профессионал катнашты. Алар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүгә, вазифаи инструкцияләр һәм хезмәт саклауга караучы биремнәр үтәде. Шулай ук бәйгедә катнашучылар каршылык полосасында узды. Будьте осторожны, двери закрываются. Бәйгедә катнашучылар арасында берничә ел эшләүчеләр дә, берничә дистә ел троллейбус йөртүчеләр дә бар. Альбина Измайлова элеккеге ЗИУ маркалы троллейбуста эшли башлаган. Аның мөмкинлекләрен заманча техника белән чагыштыра торганда түгел. Яңа төр троллейбуслар кулланышта да җайлы, пассажирлар өчен дә уңай, ди ул. Моя работа очень интересная. Я ее очень сильно люблю. Мой стаж 23 года. Я уже здесь работаю. Троллейбусы у нас с каждым годом все шикарнее и шикарнее. Этот троллейбус просто находка для Альметьевска. В чем заключается? В том, что вместительность, комфортабельность и маневровность. Бәйгедә катнашучыларның күпләре мондый чараларга шат. Көндәлек өй режимына да бераз үзгәреш керә, осталыкта да сынашып була дип саный. В этом году решила участвовать. Попробую победить. Не знаю, как получится, конечно, но потому что у нас здесь все профессионалы, все с большим стажем работают. Все заинтересованы в этом, чтобы победить, чтобы выйти на уровень, ну, хотя бы для себя. Оештыручылар исә яшь буынга үрнәк булсын, тәҗрибәле хезмәткәрләрнең иң остасы ачыклансын дигән фикердә. Сегодняшний конкурс приурочен к празднованию Дня транспортника. Проводим мы его второй год уже подряд. Мы планируем также лучших отправить на другие конкурсы, проходящие в республике нашей, в Российской Федерации. То есть будем к этому стремиться. Транспортчылар көненә багышланган ярышлар киләсе елда да көз уртасында узачак. Ознакайда тантаналы рәвештә Мәнәүз елгасының яңартылган яр буе ачылды. Төзекләндерү эшләре торак һәм шәһәр мөхите милли проекты кысаларында уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру төбәк проекты буенча алып барылды. Төзекләндергән яр буе хакында тулырак мәгълүмат Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Проект буенча буа тирәсендә тротуарлар, су янына төшү, пирс, мангал зонасы, түбәле ял зонасы, балалар уен мәйданчыгы, яшелләндерү һәм яктырту барлыкка килгән. Ачу тантанасында Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шәйдуллин, Татнефть компаниясының социаль үсеше буенча генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев та катнашты. Бик матур булмаса да, вакыйгасы бик матур менә, минем фикер буенча, бу инде менә халык өчен эшләнгән, бигрәк тә яшьләр өчен, чөнки ял итәргә тоже менә булын кирәк яшьләргә. Республика программасы нигезендә шундый матур майданчык, монда инде ял итәргә дә була, спорт белән дә шөгыльләнергә була. Әле 2нче елга без аны дәвам итәбез. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин Азнакай шәһәренең социаль әһәмиятле объектларын төзекләндерүгә керткән өлеше өчен Фактум җәмгыяте директоры Рамил Халиуллинга рәхмәт хаты тапшырды.
Milli проект буенча сумма 21 миллион 590 мең сумны тәшкил итә. 2023 елда Татнефтьнең грантлар конкурсында катнашуга гариза җибәрелгән. 2024 елга төзелешнең икенче чираты планлаштырылган. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Экология темасын дәвам итәбез. Ни өчен кызыл китап кызыл төстә? Ул кайчан барлыкка килә һәм нинди бүлекләрдән тора? Бу сорауларга җавапларны Тахиров исемендәге 1нче лицейның 2нче сыйныф укучылары ачык дәрестә белделәр. Тулырак Алсу Нуриева сюжетында. Безнең табигать кешелек дөньясына байлыкларын юмарт бүләк итә, ләкин кайберәүләр аның үзе дә ярдәмгә мохтаҗ булуын аңламый. Ачык чарада башлангыч сыйныф укытучысы Рима Гыйматдинова укучыларга кызыл китапның нинди китап һәм аның ничек барлыкка килүен аңлатты. Табигаттан башка без яши алмыйбыз. Табигат бездән башка яши ала. Без табигаттан барлыгы әйберне алабыз. Балалар моны бик яхшы беләләр. Һәм инде кичкенәдән үк аларга аңлатып, алар белеп үссеннәр дип уйлыймын. Чөнки аларның киләчәге безнең табигат белән бәйләнгән. Табигатны бетерсәк, кешенең гомере бетә мөгаен. Природа мать ждет милости от нас, но взять их у нас она, увы, не может. Ведь вдумайтесь, каждую минуту на земле исчезает один вид живых организмов. Балалар нинди хайваннар, үсемлекләр, кошлар юкка чыгу алдында ни өчен китап үзе кызыл, ә аның битләре төрле төстә икәнен белделәр. Многие виды растений и животных занесены в Красную книгу. Эта книга называется так, потому что красный цвет – сигнал опасности. Укучылар табигатьтә үз-үзләрен тоту кагыйдәләрен искә төшерделәр. Сирәк очрый торган хайваннар турында табышмаклар чиштеләр. Аеруча укучыларга уеннарда катнашу ошады. Мне больше всего понравилось, когда мы играли в игры, в викторину и собирали пазлы. И когда показывали льва. Я узнал то, что в Красной книге очень много животных. И мне понравилось больше всего нектарина. И еще понравилось пазл собирать. Шулай ук Щеповский исемендәге дала тыюлыгы башлыгы Фәриддин Мөхәммәтов балаларга дөньядагы начар экологик хәл турында сөйләде. Балаларны чисталыкны сакларга чакырды. Чара ахырында Мин һәм кызыл китап дип исемләнгән балалар кул эшләре конкурсында актив катнашучыларны һәм җиңүчеләрне бүләкләде. Экологик проблемаларның җитдилеген бала чактан белеп үсү мөһим. Һәр укучы үз җаваплылыгын аңларга тиеш. Ә уртак омтылыш һичшиксез зур үзгәрешләргә һәм хәзерге заманның экологик проблемаларын хәл итүгә ярдәм итәчәк. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда фермерлар һәм аграрийлар өчен авыл яши дигән мәгълүмат проекты эшләтеп җибәрәчәкләр. Бу хакта Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе урынбасары Тахир Хадиевка сылтама белән Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Әлеге проект авылны саклап калуны максат итә. Мәгълүмати программа аша кеше бизнесны, шәхси ярдәмче хуҗалыкларын ярдәм формалары, заманча технологияләр белән таныштырып барырга җыеналар. Аларга консультацияләр алырга мөмкинлек тудырырга телиләр. Парламентарий фикеренчә, бүген бизнесны һәм авыл хуҗалыгы җирләрен саклап калу мөһим. Әгәр авыл яшәсә, без һәр вакыт икмәкле булабыз, гореф-гадәтләребез һәм традицияләребез саклана. Республика җитәкчелегеннән ярдәм булмаса, авыл хезмәтчәннәренә җиңел булмас иде. Хәзер без бик күп продукция җитештерәбез, шуңа күрә күбрәк экспортлау юлларын эзлибез, ди Хадиев. Әлмәттә авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Һәр шимбә калабыз халкы авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куючылар продукциясын сайлый, кышка запасларын тулыландыра ала. Ярминкәгә килүчеләр арасында кышка әзерләнүчеләр дә, сезонлы җиләк-җимеш сайлаучылар да бар. Әлмәттә узучы ярминкәдә тәмле исле алмалар да, сөт продукциясе, төрле сорт баллар, чәйләр дә сайлап була. Яшелчәдән тыш биредә агач үсентеләре, себеркеләр дә тәкъдим ителә. Биредә бәрәңге дә, суган да уртача 20 сум тора. Мы ежегодно проводим такие массовые ярмарки. Здесь и концертная программа, здесь и горячий чай, здесь и продукция.
Биредәгеләрнең күпчелеге олы яшьтәге шәһәр халкы. Алар авыл хуҗалыгы ярминкәсе бәяләре белән сөендерүен билгеләп уза. Аеруча ит бәяләре пенсияга алып булырлык булуы куандыра диләр. Сүз уңаеннан бүген Әлмәт районында 46 меңнән артык пенсионер яши. Өлкәннәр өчен атна сайын адреслы ярдәм каралган. Нам помогают волонтеры, которые одиноким и пожилым людям помогут доставить эту продукцию до дома. Приглашаю всех жителей города и района посетить ярмарку. Әлмәт районы ярминкәләре көз азагына кадәр һәр шимбә иртәнге 8-дән Ленин 128 адресы буенча спортмастер кибете алдында уза. Бүген Әлмәт театры фестивальдә катнашу өчен Пермь краена юл алды. Очрашу урыны Кудымкар шәһәре булган Сообщение хәбәр милләт ара театр фестивале 5-нче тапкыр узачак. Әлмәтлеләр исә анда 3-нче тапкыр катнаша. 2021 елда Кудымкар театры сәхнәсендә көзге сөре узган ел Җил артына спектаклен тәкъдим итте. Анысы бер тавыштан иң яхшы спектакль дип танылып һәм Гран-прига лаек булган иде. Бу юлы Коми Пермяк милли драма театрында Гаяз Исхакый әсәре буенча куелган ул әле өйләнмәгән спектаклен күрсәтәчәкләр. Әлмәтлеләр 25 октябрьдә чыгыш ясаячак. Җиңүчеләр иң яхшы режиссер хезмәте, иң яхшы ир-ат роле, иң яхшы хатын-кыз роле, иң яхшы рәссам эше номинацияләрендә сайлап алыначак. Фестиваль вакытында остаханәләр, иҗади очрашулар, семинарлар, түгәрәк өстәлләр, күргәзмә дә оештырылачак. Спорт яңалыкларына Тольяттида Бүтән Россия бокс турниры узды. Анда илебезнең 34 регионыннан 215 спортчы катнашты. Әлмәтле Артем Бормотов 4 очрашу уздыра. Хөкемдарларның айрым фикере белән финалда Мәскәү боксчысына отыла һәм калабызга көмеш медаль алып кайта. Егет 11-нче мәктәптә укый. Диван спорт клубында һәм юность спорт мәктәбендә Раджив Низамеев, Сергей Бормотов җитәкчелегендә шөгыльләнә. Казанда 14 яшькәчә спортчылар арасында ирекле көрәш буенча Татарстан Республикасы беренчелеге үтте. Анда әлмәтлеләр дә катнашты. Ярыш нәтиҗәсендә Карина Сәлимова, Эльмира Никитина үз авырлык категорияләрендә беренче урыннар яулады. Ксения Гутникова калабызга көмеш, Агдалина Сагдеева бронза медальләр алып кайтты. Спортчы кызлар Эльмира Нафисуллина, Ольга Романова һәм Екатерина Зенкина җитәкчелегендә шөгыльләнә. Әлмәт командасы Бүтән Россия фиджитал уеннарының тактик ату юнәлеше буенча да җиңүчеләр исемлегендә. Әлеге ярышларда төрле төбәкләрдән 23 команда катнаша. Җиңүчеләр пьедесталын Татарстан командалары алды. Беренче урынны Алабуга, икенче урынны Чаллы командасы яулады. Әлмәт политехник техникумы студентлары 3-нче урынны алды. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.